Шарының картаһына караһаң яхшы гына, Башкортстан шул картала бер япрак саклыгына. Япрак, ак кайындың бер япрагы нибары, кайыны бөек рәсәй, шундай яшел югары. Картага карап йөрүмдә бер япрак сакла динем. Мин хайранмын киңлегеңә, Башкортстаным, илем. Бер сигән яек ярында, ак буенда бер сигән, бөркет канатын талдырыр, салтаударым бар синең. Инде тормыштың төрлеге, дөньялар именлеге, инде таудар горурлыгы, далалар иркенлеге. Таударым көмеш, тупрагым торганы алтын синең. Бор хазинаңдан кыйммәтле, бәхетле халкың синең.